Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламен без хөрмәтле милләттәшебез Куликов Айся Идрис улына юллыйбыз. Бүген 7 гыйнвар көнне ул үзенең матур 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Антылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Наҗия Хасановна, улы Рафаэль килене Роза, улы Усман килене Нурия, оныклары Айнур, Диния, Камил, Алихан, Камилюшка, Шурина Рафат Хасанович кытлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. 60 ел элек 7 балалы гаиләдә 3нчесе булып, безнең якын кешебез якты дөньяга аваз салган. Башлап мәктәп, аннары һөнәри белем алып хезмәт юлын башлап җибәргән. 1984 елның 15 декабрендә кадерле тормыш иптәшем Газизә ниебез Наҗия Хасановнаны очратып, матур гаиләләрен коралар. Һәм Аллага шөкер, инде 37 ел кулга-кул тотынып, бер-берсенә олы терәк һәм таяныч булып, матур тормыш сукмагы буйлап атлап киләләр. Гомер барышында җылы һәм тату ояларында 2 уллары Рафаэль һәм Усманны тәрбияләп үстерделәр. Бүгенге көндә 5 оныкларына куанып, матур картлыкларын каршылыйлар. Оныклары алар өчен бөтен җиһан. Бабалары аеруча аларны яратып, иркәләп, гел нидер тәмнюшкалар, уенчыклар, бүләкләр алып сөендерә. Оныклары да бабаларын бик яраталар. Әткәебез 5 тапкыр мәчеткә барып, азан әйтеп, намазын укый. Аллага шөкер, Хак Тәгалә кушкан юлдан атлап, бик күпләргә үрнәк булып тора. Аның гаиләсе дә тормыш көнкүрешедә сыкланып үрнәккә куярлык. Уллары да әтиләрен кабатлап үз гаиләләрендә чын башлык булып яшиләр. Кадерле тормыш иптәшем, синнән дә кадерлерәк, ышанычлырак кеше минем өчен юк. Теләгем бер, сиңа саулык, сәламәтлек, минем яратуымны сизеп, бала оныкларыбызга куанып, бергәләп алда да яшигәле. Барысы өчен 1000 рәхмәт сиңа, сөеклем. Туган көндә синең күзләреңә карап рәхмәт килә әйтәсе. Насып итсен бергә газизкаем 100 яшьләргә барып җитәсе. Булгандыр ул рәнҗетелгән көннәр, килсә хәлләреннән гафу ит. Матур гомер күзләреңә кадәр минем белән бергә киреп кит. Кадерле әткәебез, ихлас йөрәктән сине юбилейлы туган көнең белән тәбрик итәбез. Һәм озын гомер, исәнлек, саулык, иман байлыгы, имин тормыш, бәхетле, тыныч картлык көннәре телибез. Әтиебез, син безне, балаларыңны бик яратып, кадерләп тәрбияләдең. Һәр вакыт терәк, таяныч булдың, ярдәм итәргә тырыштың. Хәзер дә булышасың. Бүген балдан татлы оныкларың өчен җан атып яшисең. Һәрберсен иркәлисең, үсендерәсең. Ягымлы, кайгыртучан, мәрхәмәтле, киң күңелле әти һәм бабай булуың өчен сиңа зур рәхмәт. Әтиебезгә 60 тула бүген. Кем ышаныр гомер узганга? Бер карасаң әле 50 генә диеп булыр иде бит аңа. 60 инде. Утыр яныбызга, бераз гына ялын итәле. 100 яшеңә кадәр әни белән тынычлыкта әткәй җитәле. Күп үтелгән, күп күрелгән инде, бер матур җыр сыман җырланган. Синең гомерләрне яшәр өчен Аллаһыдан тик син сайланган. 2 балаң, оныкларың үсә, яратышып бабай дияләр. Мөмкинлекләр чыккач яннарыңа сөенешеп алар киләләр. Уфтанма әле, гомер азагына җиттек икән диеп кайгырма. Юкка барга күңел төшереп син, ашыктырып, зинһар картайма. Кадерле Айся Идрисович, олы юбилеегыз котлы булсын. Бәхетләргә төренеп, матур гомер кичерегез. Сүндерми тормыш ушагын, әтим саклыйсың көндә. Учларыңа безне салып, җылыттың салкын төнедә. Әтиеме бәгъреме кулларыңны, сыйпап назлап үбәбез. Озын гомер, ак бәхетләр, сиңа һаман теләрбез. Әтиеме бәгъреме кулларыңны, сыйпап назлап үбәбез. Озын гомер, ак бәхетләр, сиңа һаман теләрбез. Улларыңнан белеп булса тормышның күп серләрен, шул
Analar söyüp üstürgen Mehabbet jimişlerin Et yeme bəğrimi kullarını Sıypap nazla bu bebiz Uzun ömür ak bəxtler Sina haman diler biz Aldınğa tini kullarını Bassa da tiren izler Şun kullardan da nazlırak İrkeler bezini kiminer Etiyemi bəğrimi kullarını Sıypap nazla bu bebiz Uzun ömür ak bəxtler Sina haman dilerimiz Etiyemi bəğrimi kullarını Sıypap nazla bu bebiz Uzun ömür ak bəxtler Sina haman dilerimiz Uzun ömür ak bəxtler Sina haman dilerimiz Uzun ömür ak bəxtler Sina haman dilerimiz